ишетермен икән? Мин бит бик бәләкәй, ярдәмсез. Апа, куркыныс бит. Мин һиңә, һине көтөп торыусы һәм һине кайгыртыусы бер фәрештә бүләк итермен. Һинең яныңда мин йырлайым, көләм, бәхет өсөн миңа шул еткән. Ә һинең фәрештәң бары һинең өсөн генә йырлар һәм көлөр. Һин уның мөхәббәтен тоеп, бәхетле яшәрһең. Ә мин уны нисек аңлармын? Мин бит уның телен белмәйем. Ә һиңә мөрәҗәгать иткән килһә, мин ни эшләрмен? Һинең фәрештәң һиңә дуга өйрәтер. Шул дугалар аша бер һинең менән аралашырбыз. Яме? Йөр йөзендә явызлык бар дип ишеттем. Мине кем хаклар? Ул тормышын кызганмаенса, фәрештәң явызлыктан һине хаклар. Һине күрмәһәм, миңа бик яман һау булыр бит. Фәрештәң һиңә минең турала һөйләр. Мин кем һинең яныңда булырмын. Ау, балам! Ходаем, исемен әйтсе тизрәк. Уның исеме бик ябай. Әсәй. Әсәй, мин тыудым. Мин ниндәй бәхетле. Минең яклысым, хаклысым ул һин. Әсәй! Кем дөньяга кеше бүләк итә, ә кешегә якты дөньяны. Тойгылары кояш күк кайнар, иретерлек гранит каяны. Кем күңеле тулган айдай серле, яздар һымак назлы, ягымлы, шатлыктарын башкаларга бүлеп, кайгыларга түзем, сабырлы. Ул әлбиттә яшәү сыганагы, тормыш ияле, әсәй, катын-кыз. Ердә иң изге, иң якын кеше һине тудырган, күкрәк һөтен имелгән, ер көйләп бишектә тибрәткән, беренче елмаюыңды күреп куанган. Туган телде өйрәткән, халык моңын күңелеңә һалган, кадерлеләрдән кадерле. Бөтә ер йөзен биләгән әсәйләребезнең байрамы бүген. Инде бернисә ел рәттән 26 ноябрь әсәйләр көне итеп билдәләп үтелә. Әсәйләр байрамы итте. Әсәйләр көне бүген. Йылмайган кояш яктырта илемдең аяз күген. Ә хәзер, кадерле әсәйләр, һеҙгә 6 В класс укучыһы Алтынбаева Розалина әсәйем йырын бүләк итә. Ә йырҙы гимназия-интернаттағы ҡомда һүрәт төшөрөү студияһы ағзаһы Аскарова Лияна биҙәй.